Анкарада көндүзгү сагат 2. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2026 елның 12 феврале пәнҗешәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3А һәм Тюрксат 4А яршиннәре белән www.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң төрки дөнья шәхесләре язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Türkiye İlbaşı Recep Tayyip Erdoğan һәм Греция хөкүмәт рәисе Кириакос Мицотакис шәшәмбе көнне Анкараны дипломатия үзәгенә әйләндереп төбәк-ара мөнәсәбәтләрдә яңа бит ачылуын күрсәтте. Төркия-Греция югары дәрәҗәле хезмәттәшлек шурасының 6-нчы утырышында бергә рәислек иткән лидерлар ике яклы хезмәттәшлекне ныгытачак тарихи уртак белдерүгә кул куйды. Ике ил Измир белән Салоники арасында машина ташучы көймә сәфәрләре, җир тетрәүгә каршы уртак әзерлек чаралары, фән һәм технология өлкәсендәге хезмәттәшлек һәм мәдәният тармагындагы алмашуны арттыру кебек күп кенә инициативаларда килеште. АКШ башы Дональд Трамп Иранның атом төш программасының киләчәген карау өчен Израиль хөкүмәт рәисе Беньямин Нетаньяхуны Ак йортта ябык ишекләр артында кабул итте. Нетаньяху катгый позиция күрсәтү өчен басым ясаса да, Трамп Иран белән килешү өчен сөйләшүләрнең дәвам итәргә тиешлеген алга сөрде. Ул очрашудан соң ясаган белдерүендә Иран белән килешүгә ирешеп булуын күрү өчен сөйләшүләрне дәвам иттерү кирәклеге турындагы минем үгетләүләрдән тыш төгәл бер нәтиҗә юк диде. Нетаньяху исә үткән июль айында Израиль һәм АКШның Иранга каршы һава һөҗүмнәреннән соң төзеләчәк һәр килешүдә Израильнең иминлек ихтыяҗларына өстенлек бирелергә тиешлеген ассызыклады. Трамп очрашудагы киеренкелеккә карамастан, Газада һәм төбәктә гаять зур алгарыш булуын әйтте. Иран илбашы Мәсүд Пазашкиян Тәһран белән Америка Кушма Штатлары арасындагы сөйләшүләр яңадан башланганнан соң иленең атом программасы мәсьәләсендә шиктән тыш таләпләргә буйсынмаячагын әйтте. Шәшәмбе көнне ясаган чыгышында ул Иранның атом төш программасы өчен һәр тикшерүгә әзер булуын белдерде һәм атом бомбасы ясарга уйламауларын җиткерде. Иран белән АКШ узган июнь аенда Израиль белән булган сугыш һәм АКШның Ирандагы атом төш объектларына һөҗүмнәр оештыруыннан соң узган атнада сөйләшүләрне яңадан башлады. Башкала Тәһрандагы Азатлык мәйданында 1979 елга Ислам инкыйлабының 47 еллыгы уңае белән оештырылган чарада чыгыш ясаучы Иран илбашы Мәсүд Пазашкиян, илебез Иран аларның шиктән тыш таләпләренә буйсынмаячак диде. Иран сөйләшүләрнең бары атом төш программасы белән генә чикләнүен тели. АКШ исә Иранның баллистик ракеталар программасы һәм төбәктәге кайбер төркемнәргә ярдәменең дә көн тәртибенә алынуын таләп итә. Иран атом төш программасының тыныч максатлы булуын яклый, әмма АКШ һәм аның берлектәше Израиль Тәһранның атом коралы булдырырга тырышуын алга сөрә. Хамас делегациясе Газа һәм төбәктәге үзгәрешләрне карау өчен Иран милли иминлек югары шурасы сәркатибе Али Лариҗани белән Катарның башкаласы Дохада очрашты. Хамас Израиль һөҗүмнәрен туктату, камалышны бетерү һәм гуманитар ярдәм җиткерү өчен һәр төрле юлга мөрәҗәгать итүләрен белдерде. Очрашуда Көнчыгыш Кудус һәм Йорданның басып алынган Көнбатыш үзәнлегендәге киеренкелек белән бергә Израильнең канунсыз торак пунктлары аркылы басып алуны киңәйтү планнары да каралды. Хамас Иранны яклавын кабат белдерде. Лариҗани исә Фәләстин халкының каршылык хәрәкәтен һәм тәвәккәллеген мактады. Октябрь аендагы утны тутату килешүенә карамастан, Израильнең хукук бузулары дәвам итә. 2023 елның октябреннән бирле якынча 72 мең кешенең гомере өзелде, 171 меңнән артык кеше яраланды. Гарәп берлеге Израильнең канунсыз торак пунктларын киңәйтү һәм Йорданның басып алынган Көнбатыш үзәнлеге өстеннән контрольне катгыйлаштыру адымнарын карау өчен Каһирәдә гадәттән тыш җыелды. Делегатлар Израиль иминлек кабинетының фәләстинлеләргә тиешле мал-мөлкәт теркәүләрен конфискацияләвендә кертеп, соңгы карарларның фактик рәвештә аннексиягә юл ачучы бер сугыш җинаяте булуын белдерде. Шура илбашы Трампка аннексияны булдырмау өчен конкрет һәм ачык адымнар ясарга чакыру белән мөрәҗәгать итте һәм Көнчыгыш Кудус башкаласы булган 1967 елгы шикләр нигезендә фәләстинлеләрнең мөстәкыйльлек хукукын яклавын кабатлады.
Türkiye ovozı dolqunlarında so'nggi xabarlar tinglaysiz. Bangladeshda saylov uchastıklары элеккеге хөкүмәт рәисе Шейх Хасинаны бәреп төшергән 2024 елга күтәрелештән соң беренче тапкыр гомуми сайлаулар өчен ачылды. Бу Шейх Хасинаның партиясе Авами лигасының сайлауларда катнашуы тыелганнан соң үткәрелгән беренче сайлау булуы белән дә аерылып тора. 2024 елда студентлар җитәкчелегендәге күтәрелеш илдәге 15 еллык хакимиятне бәреп төшерде. Бангладеш Милләтче партиясеннән Тарик Рахман киләчәк хөкүмәтне кору өчен төп кандидатларның берсе. Элеккеге хөкүмәт рәисе Халида Зияйның улы булган Рахман 17 ел Лондонда сөргендә яшәгәннән соң декабрь аенда Бангладешка кайтты. Реформа теләүче сайлаучылар коррупция, эшсезлек һәм Авами лигасы идарәсендә киң таралган башка проблемалар белән көрәшү өчен сайлауга бара. Эш квоталарына каршы ризасызлык белән башланган 2024 елгы протестлар ил күләмендәге көч куллануларга әйләнде һәм күпчелеге милли көчләре тарафыннан булган 1400дән артык кешенең үлеменә китерде. Оппозициягә каршы авторитар басымы өчен тәнкыйтьләнгән Хасина 2024 елның 5 августында вазифасыннан китте һәм Һиндстанга сөргенгә качты. Нобель тынычлык премиясе лауреаты Мөхәммәд Юнус 2024 елның 8 августында тәртипне яңадан урнаштыру һәм сайлауларны оештыру вазифасы йөкләнгән вакытлы хөкүмәт җитәкчелеген үз өстенә алды. Вакытлы идарә июль аенда конституциягә үзгәрешләр тәкъдим итүче милли килешүне дә кертеп реформалар башлады. Бу үзгәрешләр парламентның тавыш бирүе белән бергә хәл ителәчәк. Белгечләр бу сайлауны Бангладешның демократик тәртибен яңадан торгызу мөмкинлеге дип күрә. Сайлауларда 300 депутат урыны өчен 2000 артык кандидат ярыша һәм аларның 27%-тан артыгы 25 белән 44 яшь арасында. Мексиканың хәрби диңгез флоты Тын океанда оештырылган һәм АКШ белән координацияләнгән операция кысаларында бер көймәдән берничә тонна кокаин кулга төшерелүен хәбәр итте. Бу гадәттән тыш уртак хәрәкәт ике ил арасындагы киеренкелеккә карамастан тормышка ашырылды. АКШ башы Дональд Трамп милли иминлеккә җитди куркыныч тудыралар дип әйткән Мексика наркокартельләренә каршы чаралар күрергә сүз биргән иде. Мексика флоты шәршәмбе көнне ясаган белдерүдә Кларион утравы сулыкларында көймәдән берничә тонна кокаин булган 188 пакет кулга төшерүләрен җиткерде. Трамп нарко рейдларны һәм картель кулга алуын арттыру өчен Мексикага басым ясау максаты белән илгә өстәмә салымнар кертү белән янады. Быел ике күрше ил һәм Канада арасындагы ирекле сәүдә килешүе яңадан каралачак. Футбол буенча 2026 елгы дөнья чемпионаты матчларына билет бәяләре ФИФАның рәсми яңадан сату платформасында астрономик дәрәҗәләргә җитте. Төп сату чоры гыйнвар аенда тәмамланганнан соң күпчелек билетлар яңа гына таратылса да күп кенә матчлар өчен урыннар үз бәясеннән берничә тапкыр кыйммәтрәк бәя белән кабат сатуга куелды. ФИФА башлыгы Джанни Инфантиноның алып сатарларның чиктән тыш югары бәяләре турындагы кисәтүләреннән соң берничә атна үткәч, бу борчулар дөнья футболының үз платформасында чынга ашты. Мисал өчен 19 июльдә Нью-Джерсида уйналачак финал матчындагы 3нче категорияле урын өчен $143,750 сорыйлар. Аның баштагы бәясе $3,450 була һәм алып сатарлар 41 тапкырдан да күбрәккә арттырып тәкъдим итә. ФИФАның әлеге сатулардан 15% комиссия алуы билгеле, тик ул үзенең билет сату өчен бары тик платформа тәэмин итүче генә булуын һәм бәяләрне алып сатарлар үзләре билгеләвен белдерә. Фәлестинле музыка төркеме Le Trio Jobran 3 бер туганнан торучы төркем шәшәмбе көнне ясаган белдерүләрендә Рамазан аенда Төркиядә тамашачылар белән очрашачагын җиткерде. Традицион аһәңнәрне заманча рух белән берләштерүче Le Trio Jobran Төркия турнесы кысаларында 4 шәһәрдә Адана, Газиантеп, Анкара һәм Коньяда концерт куячак. Фәлестин мәдәниятенең музыка мирасын халыкара сәхнәләргә чыгаручы төркем үз чыгышларында хәсрәт, каршылык хәрәкәте һәм темаларын яктырта. Төркем 8 мартта Аданада, 9 мартта Газиантептә, 10 мартта Анкарада һәм 11 мартта Коньяда чыгыш ясаячак. Бу соңгы хәбәрләр иде. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар,
Türkiye dünya şahıslары топшу тізмәбізнің бүгінгі шаралышында Юсуф Хос Ходжип һәм Кутотку билик темасына тоқталабыздарыбыз. Халык кыра мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Джемил Дуач Эпектің мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Юсуф Хос Ходжип һәм аның мәшһүр әсәре Кутотку билик бары тик борынгы нәсихат китабы гына түгел. Түрк үз аңын, Төркия түрк дәүләтчелеген һәм җәмгыять тәртибен язмада чагылдырган иң көчле текстлардан берсе. Кутотку билик бер яктан гаделлек, тәртиб, җәмәгать тәртибе, дәүләт юлысы кебек түрк гырыф-гадәтләренең умырткасын саклый. Икенче яктан ул исламның кыйммәтләр дөньясы турында сөйли, ләкин моны түрк теле аша башкара. Юсуф Хос Ходжипның Төрки дөнья карашын тудыруы романтик сентиментальлеккә түгел, дәүләт һәм җәмгыятьнең конкрет проектына нигезләнгән. Дәүләтнең яшәве өчен гаделлек һәм канун, җәмгыятьнең бердәмлеге өчен теләктәшлек, киләчәккә таба бар өчен белем һәм мәгърифәт һәм тышкы янауларга каршы тору өчен көчле гаскәр һәм икътисад бик мөһим. Ортак билге бердәмлек идеясы, хаким һәм халык бер үк стандартларга буйсынырга, бер-берсен якларга тиеш, тәртип шәхесләргә түгел, кагыйдәләргә нигезләнергә тиеш. Кутотку билик әсәренең фонында төрек тарихында борылыш ноктасын күрәбез. 840 еллардан соң Орхон мәйданындагы сәяси мәркәз алмаша. Төрле Төрки кавымнар төзегән яңа династиялар һәм сәяси үзәкләр барлыкка килә. Караханлылар беренче мусульман төрек дәүләтен нигезләгән һәм ислам динен дәүләт дине әйләндергән. Кутотку билик Төрки түрк узаңы ягыннан бу шурның төп билгесе булып тора. Юсуф Хос Ходжипны дәүләтчелеккә нигез салучы дип билгели алабыз. Юсуф Хос Ходжип әсәрен 1069 елда тамамлый һәм Караханны хөкемдарына тәкъдим итә. Шушы тәкъдим итүеннән соң Юсуфка Хос Ходжип дәрәҗәсе бирелә. Әсәрнең Вена, Каһира, Мисыр, Фәргана кебек 3 төп кулъязма юлы аша күзәтелүе аның Төрки дөньяда таралуында дәүләт акылы тексты буларак абруенда күрсәтә. Бу Кутотку биликнең язылган шурдагынан түгел, аннан соңгы гасырларда да хәтер тексты буларак сакланганлыгын күрсәтә. Түрк теле һәм түрк милләте белән гурлануга басым ясавы Юсуф Хос Ходжипны түрк үзаңы ягыннан айырып тора. Тел ул коралгына түгел, хәтердә ул. Юсуф Хос Ходжипның түркчә сүз байлыгын нык итеп куллануы, түрк беги, өтөкән беги, Альп-Эр-Тонга кебек түрк мәдәни даирәсеннән кирип чыккан терминнарны текстка кертүе, түрк үз аңын һәм узганлык белән бәйле кыла һәм дә ислам дөньясында күренерлек итә. Милли үзаңның тагын бер төрәге ул да булса символлар һәм уртак хатирәләре. Әсәрдә ике төп герой булган Көн догуды белән Ай тулды турындагы хикәядә Ай һәм Көн исемле улларга ишара ителә. Бу исемнәр бергә алынганда Ай һәм йолдызның бердәмлеген чагылдыруы ачык. Бу символ бүгенге көнгә кадәр Төркия түрк дәүләт йоласында сакланып калган. Шулай ук текстта соры бүре термины кулланылышы да символик хәтернең дәвам итүенә ишара итә. От кормышның хөкемдарына сыры бүре дип мөрәҗәгать итүе Юсуфның түрк авыз мәдәниятенең тамыр символларын сәяси телгә күчерүенә мисал булып тора. Күк түрк язбаларында очрый торган «Эй, түрк угыз бәйләре башлыклары, милләтне ишетегез» дигән чакыру белән ил юлы фикере Кутотку биликнең гырыф-гадәтләр һәм канун китабы мантыйгы логикасы белән тыгыз бәйләнгән. Юсуф Хос Ходжип гырыф-гадәтләрне бары тик үткәннең хатирәсе булып кына түгел, дәүләтнең умырткасы, терәге итеп күрә.
Kutatku bilikning birdemlik fikri abstrakt qardaşlık şoqruğundan toğında köprek anıq bir tertip təqdim ete. Birdemlik, yolla hem gadillik tiresinde solunda. Eserinin toğun bir mühim yağı olda bulsa, trektaşlık kulturası Kutatku bilik eserinde qonaqçılıktan olup tuz hem ikmek hukukuna kadar köpküne ıgırıf-gırıtlar jamiyetni birge tutaştıruvçı beylenişler bularak anlatılı. Ayrım olganda, ikmek hem tuznu bölüşü hukuku düşüncesi Türk jamiyetinde doğruluk, ihlaslık hem uzak devam etüşü dostluk negizi bularak kabul edilir. Bir tabından aşağı, tamakны toyduruqna tөгел, jamiyetde ышаныч bolduruda. Yusuf Hos Hacip sözleri bilen etkende bu fikirler turudan-tura birdemlik tiline evrilir. Kişilerge yılmayolu yüz kürsetsem olarga yaxşı sözler bilen tuz ipi aşat degen makal yaki ikmek hem tuzza hukukuna hürmet etüşü kişini süretlev, sosyal tanışlıqның gündəlik kişkine gameldir aşa urnaşuun kürsete. Bu, Türkiye dünyada yürekler birdemligi dip atalgan eybirning şonlıqta gündəlik turmuşta qobatlana turgan kultura ikanin kürsete. Nihayet, Yusuf Hos Hacip birdemlikni güç bilen beyli. Lekin ol bu güçni uçraqlı rəviştəne tügül, iki tüp türekka negizli. İqtisat hem gasker armiya. Milletni tutup turgan нәрсе sof altın kılıç degen gaybere, devletning zirekligi 1000 yıl ölük iqtisat, korkunuşsuzluk tigizligin şekillendiruun, ekonomika, iminlik balansin formulaştırılganlığın көрсәтүче gajayip natija. Kutatku bilik, Türkiye İslam dünyasının başlangıç çağında Türk tilinde yazılgan birinci zor tekstlarına birisi. Eserinin Bismillah, Allah ismi bilen başlanıp, Allah'a metkiye hem Muhammed Peygamberge maqtav bilen devam ediyor. Yusuf Hos Hacip'nin devlet, cemiyet tertibin dini negizde güzellawını kürsete. Kutatku bilikni bugünkü künge gätle жеткирүү, onun dairasını toraytığışa tügül. Ondağı gadillik, birdemlik, guruf-gadat hem devlet temaların kengaytığışa mümkün. Bugünkü günde Türkiye'de devletning institusional köşü, gadillik hissinin köşeyyuı, bilim birude sifatka umtulu, iqtisadi tuturuqluluk hem Türkiye dünya bilen ilimtege kiru ihtiyacının ortuğu, bizge tağın bir tapqır Kutatku bilikning ortak ölçem, ortak maksat tilin iske tuşra. Muhtaram tomşar, holuqqara münasibetler bilgisi, fenler doktoru Cemil Doğaç İpek'nin anlatmasını tanıdığız. Kelesi tapşuda görüşkenge kadar isen emin bolağız. Türkiye dünya şahısları. Konuşmayalım, yakışmayalım, ne olur
içinde en hayırlısını diliyorum. Hiç olmamış gibi davranabilmeyi, bu yok ediciliği anlayabilmeyi bir bilsen ne kadar yürekten istiyorum. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Daha fazla tükenmeye takatim yok. Sanki aşkı yönetmeye programlı gibiyiz. Aslına bakarsan insan olarak iyiyiz. Ama daha fazlasını isteme benden, yalvarırım. Ben bittim artık, kalmadım. Ben bittim artık, kalmadım. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Daha fazla tükenmeye takatim yok. Muhtaram tamaşaçılar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun tatar tilindagi topşulары şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerçen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle qo'shimchasi oşa tıgınlayasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilan kunduzgi saat 2'de 19 metrli qisqartliqning 15360 kHz Türksat 3A hem Türksat 4A yerishni bilan www.trtdinna.com internet adresi oşa Vot is radio kanalından topşula. Yarta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kechki 8:40 42 derece kun chag'ish yo'nalishidagi Türksat 3A hem Türksat 4A yerishlari bilan www.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT dinle qo'shimchasi oşa Vot West radio kanalından tıgınlayasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengash taqdimlarigizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabinlar, bizning adres latin harflari bilan PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06 443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Eliga biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.